Milli университет булдыруга мен бик уңай карыйм. Бу мәсьәлә күптән күтәрелгән иде инде. Бездә милли университетлар булдырырлык кадрлар бар, үзебезнең татарлар арасыннан да, һәм аларга башка милләтләрне дә җәлеп итеп була. Мин үзем дә бу милли университетта борынгы татар әдәбиятын укыта алыр идем, һәм элеккеге гарәби нигезле татар язуын укыта алыр идем, һәм гарәби каллиграфия сәнгатен укыта алыр идем. Мен моңа әзер. Бу идея 1991 елда күтәрелеп чыккан иде. Аннан соң 94 елда ул университет булдырылды да. Аның башында Әмирханнар торды. Дәүләт советы каршысында ул карарда кабул ителгән иде, булдырырга дигән. Әмма ләкин шул вакытта дөньяви белем белән дини белем бергә булырга тиеш түгел дигән шундый каршылык туды да, галимнәр һәм милләтчеләр арасында, иҗтимагый үзәк кешеләр арасында, хәрәкәт арасында менә шуннан соң бу идея тукталып калды. Һәм мин уйлыйм, бу идеяны бүген безнең яшьләр күтәреп алырга тиеш. Чөнки ул инде башланган эш. Аның менә шушы милли университетның 15 бүлеге булырга тиеш. Шул 15 бүлекнең берсе мәдәният буенча, мәдәният, сәнгать буенча. Шуңа күрә милли университет булмаса, ул безнең мәгариф системабызның локомотивы. Локомотив милли университет. Әгәр дә бу булмаса, милләт булмаячак, ул яши алмаячак. Ә менә инде мин нәрсә эшли алам? Үз ягымда мин җырчы. Әмма ләкин минем үземнең студиям бар. Үземнең студиямда мин бик күп йөзәрләгән әдәби мирасыбыз, музыкаль мирасыбыз һәм гомумән башка мирасыбызга кагылышлы бик күп дисклар, язмалар тупладым. Әгәр дә бүген милли университет оешса, мин үземнең студиям белән тулайым анда керә алам. Чөнки монда инде күпмедер әзерлек бар. Менә монда минем тирәмдә галимнәр дә бар, Аллаһның биргәненә шөкер. Әмма ләкин дөньяви гыйлем белән рухи, дини гыйлемне безгә һич тә аерырга ярамый. Әгәр дә без аларның икесен бергә алып бармасак, алар икесе безнең ике канат. Безнең киләчәгебез юк. Шуңа күрә милли университет идеясын бүгенге яшьләр күтәреп алырга тиеш һәм без башлаган эшне дәвам итәргә тиешләр. Милли университет дигән сүзләр, булдыру дигән сүзләр байтактан ишетелә инде, языла да. Ләкин бу хыял төслерәк. Хәзер әгәр дә менә шушы милли университет төзелсә, татар дөньясын нөлдән башлап үзгәрткән кебек булыр иде ул. Чөнки бик күп бәла-казалардан, бәхетсезлекләрдән арыныр иде татар дөньясы. Дип уйлыйм мин. Чөнки хәзер ата улны, ана кызны белмәй, гаилә эчендә әллә ничә төрле тел, манкырт дип атыйбыз. Үзебезнең менә балаларны. Кызганыч. Үземә килгәндә, мин инде минем шагыйрь дигән исемем бар. Мин кулымнан килгәнне, акылымнан, зиһенемнән, хәтеремнән килгәнне бөтенесен язуга багышлап, менә аралашып, шушыны әзерләүчеләр белән аралашып, рәхәтләнеп җырлыйм. Бик шат булыр идем. Моңа берәү дә нисез кала алмас. Теге битараф булып кала алмас дип уйлыйм мин.